Республика хуҗалыкларында игеннәрне урып җыюга әзерлек бара. Шулман елгасы буенда Түбән Кама районы хуҗалыкларының комбайннар парады узды. Урып җыю техникасының әзерлеген тикшерделәр. Машина йөртүчеләр үз осталыкларын күрсәтте. Я катался, и он учил меня всему. Николай Тимофеев мәктәптә 5-нче сыйныфта укыганда ук комбайн штурвалына утыра. Әтисе янда ярдәмче булып эшли. Хәзер үзе мөстәкыйль эшли. Машко атлы комбайннан күзләрне йомып та идарә итә алам, ди. 8 ел эшләү дәверендә бар эшкәрлекләрне өйрәнгән. Через стекло смотришь. Менә пыяла аша шунда карыйсың. Шүпшар эләксә, рәшәткәне ябасың. Чиста бөртек күренсә, рәшәткәне кабат ачасың. Бөртек структураның үз үзенчәлекләре бар. Николай республиканың иң яхшы тракторчыларының берсе. Бу исемне ул Казандагы трактор шоу конкурсында раслады. Анда игенчеләр каршылыклар процессы аша йөртү осталыкларын күрсәтте. Николай финишка икенче булып килде. Николай теләсән инде эшне башкара. Комбайнның әзерлеген комиссия хәл итә. Шулман буенда техниканың торышын, һәр ашык җыю машинасының герметиклыгын карадылар. Бункерга ашык печән салып тикшерделәр. Пока результаты у нас достойные, комбайны отремонтированы качественно. Әлеге нәтиҗәләр яхшы, комбайннар сыйфатлы ремонтланды. Һәр комбайнчы кимчелекләрне сәтә. Быел бездә урып җыю авыр булыр дип көтәбез. Игеннәр биек булып үсте. Уракны тиз арада эшканлык белән башкарып чыгу өчен барлык чараларны күрдек. Техника җитә, андыр табыгы ашык кабул итәргә әзер. Районда төрлек азыгы әзерләнү торышында бәяләделәр. Күп еллык үләннәрне беренче кат чабу барлык хуҗалыкларда да уңышлы тәмамланган. Ашык әзерләүгә июнь башында ук керешеп, малларга кышка шактый азык җыйганнар. На сегодня вот в целом по району уже... Район буенча күп еллык үләннәрне беренче кат чабуны уңышлы төгәлләдек. Бүгенге көнгә бер баш терлеккә 15 центнер азык берәмлеге әзерләнде. Бер атнадан соң күп еллык үләннәрне икенче кат чабып, синаж салуга керешәбез. Хәзер районда барлыгы 50 000 гектар җир эшкәртелгән. Шуларның 24 000 бертөрле культуралар, тагын 12 000 техник культуралар. Урып җыю эшләрендә 54 комбайн катнаша. Һава торышы мөмкинлек бирсә, алар якындагы 10 көндә эшкә керешә. Фарис Мөхәммәтов, Анжелика Степанова, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама районы.